Эй, сине соң ничек яратмыйсың? Таныш моңнар агыла йортлардан. Барам әле диләр Минзәләгә. Бу җырны соң кемнәр отмаган? Көе генә түгел, сайлап алган сүзләренә кадәр якыннар. Тик шулай да аның кайбер сүзен үзгәртергә минем хакым бар. Дуслар гаеп итмәс, үз уемда икеләнеп нитеп тормасам. Минзәләгә барам диеп түгел, кайтам әле диеп җырласам. Туган җиргә аңа бармыйлар ич, туган җиргә аңа кайталар. Күз алдымда тора авыллары, иске Мәлкән, Тулбай, Малтабар. Төннәрендә минем ничә тапкыр узганым бар, мияш, гөлектән. Үзләренә дәшеп сихри утлар, җемелдиләр элек-электән. Сизмәгәнмен ахры шул утлардан йөрәгемә ялкын үрләгән. Чылансам да күзгә яңгырларда, сүнмәгән ул барыбер сүнмәгән. Йөзгә җитми дөнья куймам әле, шулай юрый миңа дусларым. Йөрәгем әгәр кинәт туктап калса, синдә булыр соңгы туфрагым. Бу шигъри юлларның авторы безнең якташыбыз шагыйрь Рәшит Гәрәй. Әгәр исән булса, быел 15 апрельдә аңа 90 яшь тулган булыр иде. Ул 1931 елның 15 апрелендә, ул вакытта Минзәлә районына кергән, хәзер Тукай районы Малтабар авылында дөньяга килә. Малтабар, Күскәй авылы мәктәпләрендә белем алганнан соң ул Минзәлә педагогия училищесын тамамлый. Район мәктәпләрендә укытучы булып эшли, Татарстан яшьләре газетасының үз хәбәрчесе була. 1959 елда Мәскәүдә әдәбият институтын тамамлый һәм Казан утлары журналында Татарстан китап нәшриятында эшли. 1960 елда ул СССР язучылар берлегенә кабул ителә. Һәм ул шушы елларда үзенең берсеннән-берсе матур шигырьләрен иҗат итә. Рәшит Гәрәйнең иҗатында төп урынны авыл, аның кешеләре, табигате, урманнары, иген кырлары, буразна басулары төп урынны алып тора. Үзенең «Мин тауларга мендем» дигән шигырендә ул тирә-якның ямен күрер өчен «Эй, ашкындым тауга менәргә» дип яза. Тик кырлары мине буразнага дәшеп төшерде ди ул. Чыннан да шагыйрь Минзәләдән үзенең авылы Малтабарга кайткан вакытта күбрәк җәяү, тук башакларның җилдә тирбәлүен, сандугач, тургай сайрауларын тыңлап, әкрен генә атлый. Аның шулай әкрен генә җәяү кайтып килгәнен көтеп торган кебек, ак каеннар йөгерә аңа каршы таудан төшеп киләләр. Яфракларның саф сулышы бәрелә йөзләремә. Алар минем бар моңымны җыганнар үзләренә. Җыганнар сабый чагымның шатлыгын, кайгыларым. Дусларым шит еткәндә дә, шит итмәс каеннарым дип язды ул. Үзенең менә шушы дусларым шит иткәндә дигән шигырендә нинди матур сүзләрен язды Рәшит Гәрәй. Рәшит Гәрәй үзенең әти-әнисе нигезен бер вакытта да ташламый, сагынып кайта. Аның балачагы әлбәттә авыр сугыш елларына туры килде. Ачлык, ялангачлык аны да читләтеп үтми. Үзенең еш бүленә төнге йокыларым дигән шигырендә ул бу елларның авырлыгын, ачылыгын бик ачык тасвирлый. Һәм менә шушы хәзер сезнең игътибарга, менә шушы бу шигырьне сезнең игътибарга укып китмәкче булам. Ул еш бүленә йокылары дип атала. Тибән изе калган урыннарга нәрсә тартты икән күңелне? Алабута ашап үткән еллар уйларымда кабат терелде. Яшь булсак та, әйе, тәмле ризык сорамадык ул чак илдән без. Үзебезгә дигән сыныкны да сугышчылар өчен биргәнбез. Төшебезгә кергән, сабаннарның төрәннәре сызып үткән эз, арышларның сиркә очруын көтә-көтә зарыгып биткәнбез. Сагынганбыз кичеп Европаны буразнага кайтыр ирләрне, азмы тамган җиргә 13 яшьлек малайларның маңгай тирләре. Әллә шуңа бераз тозлы микән безнең басуларның туфрагы, җирнең кадерен белеп үскәннәрнең еш бүленә төнге йокылары. Кырлар юеш, кереп булмас диеп, тел күтәреп бер сүз әйтмәсләр, язгы сулар агып бетәр бетмәс.
сабам кили минем яшьтәшләр. Әлбәттә, һәрбер яшь кеше кебек мәхәббәт темасында урап узмый ул. Үзенең 17дә сөйгән шикелле дигән шигырендә бер кашанда сөйеп булмый икән, 17дә сөйгән шикелле дип яза шагыйрь. Әйе, кеше гомере узган сайын моңлана, ямансулана башлый. Аның бу халәте иҗатында да чагыла. Көзге таңда дигән шигырендә ул тагын аппак кышлар якынлаша. Һай бу гомерләр дип, гомернең шулай әкрен генә сиздермичә үткәне турында уйлана һәм сагышлана. Рәшит Гәрәй үзенең гомеренең соңгы елларын Түбән Кама шәһәрендә яшәде. Шулай ук иҗат итте. Аның тормыш иптәше Мөнирә ханым үзе дә татар теле әдәбияты укытучысы булганлыктан аңа зур ярдәмен күрсәтә. Минзәлә районы, бигрәктә Минзәләне үз итә, яратып кайта иде ул. Бигрәктә редакция коллективын үз итте, яратты. Алар да аңа үзләренең зур хөрмәтен күрсәттеләр. Үз туганнары да якын итәләр иде. Бу урында әлбәттә безнең арабыздан бик иртә киткән кызганычка каршы Асия Авзалованың истәлекләрен әйтеп үтәсем килә. Ни кызганыч, Рәшит абыебыз юк инде. Әмма шагыйрь үлсә, аның шигырьләре яши. Яхшы кеше үлсә, аның рухы, образы күңелләрдән китми. Рәшит абый яхшы шагыйрь дә, яхшы кеше дә иде, дип язды Асия Авзалова. Минзәлә халкы үзенең моңлы малайын сагыныр әле, бик сагыныр дип язды ул. Моннан да җылы хисләрне, ярату хисләрен әйтү әлбәттә мөмкин түгел. Әлбәттә, Минзәлә халкы үзенең якташын, шагыйрен бер вакытта да онытмас. Аның 70 яшьлек юбилее тулу уңаеннан Минзәлә балалар китапханәсендә Рәшит Гәрәй музее ачылу, балалар китапханәсенә аның исеме бирелү, язучының премиясын булдыру моның ачык мисалы. Бу эшләрне башкарып чыгуда әлбәттә зур көч куйдылар. Безнең ул вакыттагы район газетасының баш мөхәррире Мөҗип Хәбриев, Зөһрә Мәгъдумовна Павлова, Альбина Геннадьевна Бедрева, музей экспонатларын Мөнирә ханым, экспонатлары белән Мөнирә ханым ярдәм итте. Ул Рәшит Гәрәйнең бөтен шәхси әйберләрен, киемнәрен, кулъязмаларын, китапларын шушы менә безнең ачылачак музейга бүләк итте. Һәм шуның нәтиҗәсендә инде менә шундый эчтәлекле, матур музей барлыкка килде. Без бу музей экспонатларны Түбән Камадан алып кайттык. Экспонатларны урнаштыруда редакция хезмәткәрләре Азат Мәрдән, Дилфас Галиев, китапхана хезмәткәрләре Алсу Садриева, Земчира Фастахова, Альбина Байгузина, Сабира Фаттаховалар зур көч куйдылар. Музей күп санлы шәһәр кешеләренең яратып йөри торган урынына әверелде. Балалар да, өлкәннәр дә шагыйрьнең иҗаты белән кызыксынып, үткәрелгән чараларга бик теләп йөрделәр, үзләре дә катнаштылар. Бу турыда музей ачылган көнне үк алып барылган хатирәләр альбомы бик ачык сөйли. Биредә экскурсияга килгән кешеләрнең музейга карата теләкләре, шагыйребез Рәшит Гәрәй иҗатына карата язылган җылы хисләре музейның тарихын күз алдына китереп бастыра да инде. Әлбәттә, бу музейны Рәшит Гәрәй музей дип кенә түгел, әдәби музей дип кабул иттек без. Чөнки Минзәлә районында туып үскән язучылар турында да укучыларга сөйли иде. Әдәби музыкаль кичәләр, язучылар белән очрашулар үткәрә идек. Безнең якташ язучыларыбыз әлбәттә Минзәлә районының горурлыгы иде. Менә алар: Гөлшат Зайнашева, Сәлисә Гәрәева, Фәннур Сафин, Габдулхай Сабитов, Марс Шабаев, Фәнзаман Баттал, Газиз Мөхәммәтшин, Рифкат Закиров һәм әлбәттә Рәшит Гәрәй. Әйе, нинди олы шәхесләр. Бу язучыларның берсе генә туган булса да Минзәлә төбәгендә, нинди зур шатлык булыр иде, горурлык булыр иде Минзәлә халкы өчен. Ә бүген менә карасагыз, күпме талантлар. Шушы язучылар үрнәгендә бәлки районыбызда үзешчән шагыйрәләрнең күп
күплегенә дә хайран калырлык. Фәрит абый Миргалимов, Азат Мәрдән, Накирә Лутфрахманова, Сәхия Фидотова, Рушания Титова, Наҗия Пушкова, Мөслимә Гайниева һәм тагын шулай бик күпләр. Алар да үзләренең иҗатларында туган якка, туган телебезгә мәдхия җырлыйлар. Һәм Рәшит Гәрәй исемендәге премияга лайык булган язучылар. Рәшит Гәрәй сүзләренә бик күп композиторлар көйләр язып, алар инде менә хәзер халкыбыз яратып җырлый, тыңлый торган җырларга әверелделәр. Кыр казлары, Ләйсән яңгыр һәм башка бик күп җырлар. 2021 ел туган телләр туганлык елы дип игълан ителде. Менә шушы уңайдан якташ язучыларыбызның иҗатларын үсеп килүче буын белсен, алардан үрнәк алсыннар өчен, туган телебезнең матурлыгын, нәфислеген аңлый алсыннар өчен балалар китапханәсе һәм менә шушы әдәби музей эшләп торсын иде. Халкыбызда шундый әйтем бар: үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк. Бу күп санлы китап укучыларның, китапханә хезмәткәрләренең изге теләге. Һәм шулай ук китапханә ветераннарының да, музей ветераннарының да изге теләге бу. Зур матур китапханә, балалар китапханәсе булсын иде. Һәм анда матур итеп менә шушы безнең якташ язучыларыбызның талантларын, иҗатларын күрсәтеп, аңлатып утыра торган шушы әдәби музей, Рәшит Гәрәй музее да булсын иде. Хөрмәтле тамашачылар, менә бу өстәлдәге рәсемнәргә күз төшерегез әле. Әйе, менә Рәшит абый Гәрәй, Сәлисә апа Гәрәева. Арткы планда менә безнең ул вакытларда район газетасының баш мөхәррире Мәҗип Хәбреев. Әлбәттә, инде кыскача гына сөйләгәндә, менә шушы музейның барлыкка килүе бик шундый үзенә күрә кичкенә генә тарихы бар. Мәҗип Хәбреев менә мине коллективка чакырды. Әйдә әле, Лениза, ачык әле балалар китапханәсендә Рәшит абыйның музейен диде. Һәм менә аның теләге тормышка ашты. Һәм ул музей бик озак еллар шундый әйбәт итеп эшләп килде. Әлбәттә, аларның урыннары җимакта булсын, рухлары шат булсын. Безнең бүгенге сөйләгән сүзләребез алар рухына дуга булып ирешсен иде. Менә бу рәсемдә шулай ук бик күп безнең танышларыбыз, әлбәттә, Минзәлә кешеләре өчен, Минзәлә районы кешеләре өчен алар барысы да якын танышлар. Мәҗип Хәбреев, Миргасыйм абый Сафиуллин, Сафура апа Сафиуллина, Нурания Хакимзянова, Рәшит абый Гәрәй басып торамында. Әйе, менә Илдус Шаһиев бүген газетаның баш мөхәррире һәм башка бик күп якын таныш йөзләрне күрергә була инде бу рәсемдә. Менә бу рәсемнәрдә безнең балалар китапханәсендә ачылган музейдан алып килдем. Менә мин кичкенә генә, әз генә шундый күренешләр. Менә монда инде безнең Рәшит абыйның шундый матур итеп портретын музей ачылуга Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, художник Эрод Зарипов эшләп алып килде шушы портретны. Портрет та дип әйтергә була, картина да дип әйтергә була. Чөнки Рәшит Гәрәй, карасагыз, менә шундый матур, ерактан күренеп тора матур булып, икмәк, иген басулары, һава, шундый матур болытлар, чәчәкләр арасында басып тора безнең Рәшит абый Гәрәй. Эрод Зарипов ул үзе сөйләде. Рәшит Гәрәй бит шундый тыйнак кеше иде, шундый сабыр кеше иде. Ул бер качан күренеп тә тормады, ул әкрен генә шундый тыйнак кына исәнләшеп, күрешеп йөри торган иде. Минзәлә кешеләре белән кайткач Минзәләгә. Ул әйтте: Рәшит Гәрәй мондый киемнәрне кимәде бит ул, кимәде. Ләкин минем аны шундый бөек итеп, матур итеп күрсәтәсем килде халкыбызга, дип сөйләде үзенең рәсеме турында Эрод Зарипов. Монда инде менә әйткәнемчә, безнең барлык үзебезнең якташ шагыйрьләребез, Сәхия Фидотова, Накирә Лутфрахманова, Наҗия Пушкова, Рушания Титова һәм алар барысы да менә Рәшит Гәрәй исемендәге премияга лайык булган безнең шагыйрәләребез. Бу рәсемдә менә музейга килгәннәр иде. Чаллы шәһәренең туган якны өйрәнү музее хезмәткәрләре. Без инде аларга менә карасагыз, монда бөтен витриналарда Рәшит абыйның туган иҗаты да чагыла, гомер юллары, тормышы, гаиләләре,
әти-әниләрнең барсының тормышлары чагыла инде бу витриналарда. Монда инде без үткәрә идек шундый очрашулар балалар өчен. Әлбәттә бит инде кирәк аңлатырга безгә кечкенәләргә, яшь балаларга аларның иҗатларын безгә аңлатырга, сөйләргә кирәк. Монда да шулай ук инде менә укучылар, студентлар, укытучылар һәр вакыт киләләр иде музейга. Без инде рәхәтләнеп аларны кабул итә идек. Чын күңелдән яратып, сөйләп сөйли идек инде Рәшит абый турында һәм башка язучыларыбыз турында. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.